Xeyirli gün, isəmsiz kollegalar. Bugün Tatarinform məlumat üzərində biz İlham Bütün Россия Ədəbi İcad konkursu turunda söyləşəmiz. Әлеге бәйге Татарстан Республикасы Yazıçılar Birliği bilen Tatarstan Respublikası Мәгариф һәм Фән министрлыгы тарафынан үткәрелә. Безнең бүгенге спикерлар: Данил Салихов, драматург, прозаик, Татарстан Yazıçılar Birliği рәисе; Ркаил Зайдулла, шагыйрь, прозаик, драматург, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты; Халиков Илгиз Илдарулы, Мәгариф һәм Фән министрлыгының Милли мәгариф бүлеге җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты; Рифа Рахман, шагыйрь, прозаик, әдәби тәнкыйтьче; Фәйрүзә Мөслимова, шагыйрә; Вакиф Нуриев, язучы, Казан атлары журналының проза бүлеге мөдире. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Данил Хәбиб Рахманович, беренче сорау сезгә булыр инде, менә бу бәйге турында мәгълүмат. Хәерле көн. Микрофонга басыгыз, ярыймы? Журналистлар, Илхам Бүтін Россия яшь язучылар, шагыйрьләр һәм драматурглар, соңгы 2 елда журналистлар да өстәлде. Бәйгесе Татарстан Республикасы Мәгариф һәм Фән министрлыгы, Татарстан Язучылар Берлеге һәм шул ук вакытта Казан Федераль университетының Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният багланышлары институтының уртак проекты. Аның максаты Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау, үстерү, өйрәнү, дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла. Инде 2014 елда хәтермәләрсә башланган иде. 2020 елга кадәр бара торган бу бәйге, бу татар телендә иҗат итүче язучылар бәйгесе Россия күләмендә дип Алсу туганыбыз әйтеп китте. Безнең менә татар телендә иҗат итүче балаларны әдәбиятка китерү, язучылар дөньясына яңа исемнәр китерү, менә шушы шарттан чыгып, алда әйткәнчә үстерү, мәдәниятне, сәнгатьне үстерү йөзеннән уйлап һәм бергә тормышка ашырган менә шушы проект ул. Инде әле алда сөйлисе бар, күпме бала катнашкан, нинди номинациялар монда бар. Алар турында мин соңрак тагын әйтеп китә алам. Безнең номинациялар турында әйтимме? Менә бәйгенең хәзерге вакытта нинди этабы бара? Номинациялар турында һәм катнашучылар санын башка еллар белән чагыштырып мөмкин булса. Менә шунысы бик кызык. Башлап җибәргән вакытта бу 14нче елда безнең 700-гә якын бала катнашты. Бүтән Рәсәй җирлегеннән Пермь дик мәшгуль вакытта Татарстаннан башка тагын бик күп кенә өлкәләр шул вакытта Пензадан да бар иде, Оренбургтан да бар иде, Астраханьнан бик күп җирләрдән килде эшләр. Башкортстаннан сүз, Башкортстаннан, үзебезнең Татарстан Республикасы турында әйтәсе дә юк. Хикмәт елдан ел артып барды. Хәтта ул 17нче елда 3007 эш керде. 3007 эш. Ул бит дөресен әйткәндә балалар иҗат иткән әсәрләр. Әмма ләкин менә шушы бераз гына түгел, тел вазгыяты килеп чыкканнан соң, бераз гына мәктәпләрдә татар теле укытучылары читкә киткәннән соң, ул узган ел, хәтеремә булмаса, 1500-гә төште. Әмма быел инде без беләбез, бүгенге көндә 1624 эш инде безгә кертте. Хәзер ул безнең экспертларның тикшерү астында көтелеп ята. Без аларны хәзер ипләп кенә таратачакбыз. Һәрбер номинация буенча безнең 3 кеше тикшерә бу эшләрне.
Аны 3 кешенең балы чыга, аннан шуннан үткәннәр икенче турга төбәкләргә. Анда төбәкләрдә безнең 5-6 район Яршаллы, Чистай булганы бар, Әлмәт, Арча, Казан үзе. Шушы төбәкләрдән җыелалар да, шушында без аларны үзләрен күреп, сәхнәгә чыгып тикшерәбез. Һәм бүтән Россиянең бүтән төбәкләреннән алар видео язма итеп җибәрәләр. Һәм аны да шушы комиссия карый, тикшерә, сайлап алып, аларны көп кенә беренче турга чыгара. Беренче турга чыкканнар, алар шушылардан җыелган безнең альманах чыга. Бу балаларның эшләгән эшләре ташка басыла дигән сүз. Һәм шушы җиңүче беренче этапка чыккан балалар Казанга килеп, шушы матур котлау һәм шушы кичәдә катнашалар. Анда инде безнең төрле программалар, мин алда тагын сөйләп үтәрмен. Илгиз әфәнде, менә бу балаларны, талантлы балаларны барлый бит инде менә шушы конкурс. Аларның иҗади сәләтләрен алга таба үстерү өчен нәрсәләр эшләнә? Әлбәттә, дөрес әйттегез сез. Менә бу беренче чиратта безнең төп максат сәләтле балаларны барлау. Һәм инде киләчәктә без күз уңында тотабыз ул һәрбер баланы. Без анализ ясыйбыз, чөнки киләчәктә ул балалар безнең күзлектән төшеп калмый, алар безнең төрле бәйгеләрдә катнашалар. Алар шулай ук безнең төрле олимпиадаларда катнашалар. Белүчә, әле яңа безнең олимпиадалар бетте. Татар теленнән, татар әдәбиятыннан. Һәм инде менә шушы олимпиадалар узганда без үзебезнең еш кына шушы балаларыбызны очратабыз. Димәк, алар үзләрен фән өлкәсендә дә таба, иҗат өлкәсендә дә таба. Димәк, алар һәр вакытта безнең күз уңында тора. Менә Данил Хәбибрахманович та әйтеп үтте тел вазгыяты турында, һәм шуннан да катнашучылар санында кимегән бераз. Алга таба менә ул сәләтле балалар белән эшләү кемгә йөкләнәчәк? Чөнки татар теле дәресләре кимеде, татар теле укытучылары бераз кыскартылды. Алга таба менә аларны шушы иҗатка этәрүдә сезнең, мәсәлән, Мәгариф министрлыгы нәрсәдә булса эшләячәкме? Бүгенге көндә менә Данил абый әйтеп китте, дәүләт программасы турында. Телләрне саклап алу, үстерү. Белүгезчә, ул 20-нче елга чаклы иде. Әмма инде хәзер үзгәрешләр керде. Татарстан Республика Министрлар Кабинеты тарафыннан расланды, 21-нче елга үзгәрешләр кертелде. Һәм инде Илһам бәйгесе, мәсәлән, менә шуны алганда әлеге бәйгене ул шулай ук дәвам итә. Аннан башка әле безнең ул дәүләт программа кысаларында күп кенә чаралар, күп кенә бәйгеләр бар. Мәсәлән, театр өлкәсенә килгәндә безнең сәйяр конкурсы бар. Ул бик көчле үтә шулай ук. Һәм инде аннан тыш күп кенә грантлар бар. Димәк, ул менә эзлекле дәвам итә. Төрле яшьләрне, төрле буыннарны алып бара. Димәк, дәүләт программасына килгәндә бу төп игътибарда тора. Шунысын да әйтеп китим, менә әгәр дә игътибар итсәгез, менә безнең барысы да түгел, монда менә шушы әсәрләрне тикшерә торган безнең эксперт тора. Дөресен әйткәндә, Фәйрүзә Мөслиманы беләсез инде, ул инде гомер буена балалар газета журналларында эшләгән кешебез, безнең улуг шагыйрәбез, Вакыйф Вакиличны тоже беләсез, ул инде гомере буе журналларда, Шәһри Казанда эшләй бит, һәм инде соңгы вакытта Казан утлары журналында эшли. Ни өчен бу исемнәрне әйтәм? Аркай Зайдулла турында әйтеп тә торасы юк. Халык Каптыла Тукай исемдә бүләгәсе, ә безнең Рифа Рахманыбыз ул шагыйрә, прозаик, публицист кына түгел, әле галимә дә. Безнең әле арабызда галимнәр дә бар. Шуңа күрә дә без балалар белән баргаштан мастер-класслар үткәреп, аларга шигырь, ягъни мәсәлән, проза, драматургия серләренә мастер-классларда үткәрәбез. Аның шунысы да кызык. Менә шушыннан соң хәзер һәрбер районның җитәкчеләре, хәтта районның галавалары да бу әйбергә кирип киттеләр. Менә бу мисәкендә мин һич курыкмый әйтәләм, Актаныш безне чакырып ята, җегетләр әйдәгез, килегез әле, балалар белән эшлик әле. Бездә шушындыйрак Мөслим бу әйбер белән хәзерге көндә безне чакырып ята. Бүген әгәр дә әйтәбез икән, машина белән килеп, алып китәләр. Бу әйберләрне без Арча менә 21-дә тагын без анда барачакбыз. Менә бу барбер аларда кызыксыннары уята. Миңа һәрвакытта да менә сорау бирәләр, язучылар нигә бик әз киләләр әдәбиятка дип. Минем һәрвакытта да андый кеше әйткән бар. Сез кайсы районнан?
Собадан, или Питрештен, әйтігіз әлі, 1000 yıllık тарихы болған әдәбиетте сіздің яқтан, сіздің райондан неше язушы шыққан. Алар бармақ өліп 3-4-ні санайлар да, мәйтем ол енді язушы, ол дұрысыңын әйткенде таудан алтын ақтарған кебек. Міне біз шушы алтынны ақтарабыз әдәбиетке кетірер үшін. Ол шыға ма, жоқ ма, біз аны юабыз. Шолар арасында бірәш ялтырап кетейкен, аңа енді район өзі де ябырша, оқытушылар да ябырша, мәғарып министрі да ябырша, біз де ябыршабыз. Шоннан енді Ленар Шайықлар, Лилия Ғибадуллиналар, мына шында еш матур ғыналар келіп шығалар енді. Һәм енді біз аны енді көрсәтірге, қалыққа тырышабыз. Ақтаныштан байлар. Қазір енді айырым жанрлар бойынша сөйлешік, міне бірнеше ел дәвамында өткерілген конкурс һәм нендей өзгерішлер бар түрлі жанрларда эшләрнең сыйфаты бойынша нендей сезнең фикерләрегез бар. Фәрүзә апа, сездән башлыйк поэзиядан. Микрофонга басыгыз. Шул кадәр күп шигырь язалар. Аннары нәрсә дип әйтергә кирәк, шигырь язуны безнең халык теге балалардан башлана инде ул. Ул гади генә әйбер дип саныйлар аны. Һәм шуннан китә инде теге 4 елга бүлеп салды икән җөмләне, ул шигырь булды дип уйлый. Шуңа күрә аларны инде менә Данил әйткән шикелле бик нык юарга, бик нык сайларга, аннары ялтырап киткәннәрен бик нык өйрәтергә кирәк була. 1 елны шулай мин узган елны укымадым, Илһам конкурсын. 3 кеше укыйбыз бит инде, һәр вакытта билге куеп барабыз. Кайсына шифрлар куелган, аларда исемнәр юк, бернинди не була алмый инде. Булат дип әйткәндә инде. Хәзер бер вакыт недән мәгариф министрлыгыннан сорыйлар, менә әнә ул номерны карагыз әле. Ничәле куйгансыз? 5ле. Менә кем микән ул? Хәзер карыйбыз, эзлим, теге юк. Ишебезнең дә барыбыз да 5ле куйган. Менә шушы бала юк. Гомумән юк. Без аны таба алмадык. Аннары аны 5ле дә куелган булгач, аны бит инде табарга кирәк дибез. Менә шундый бер мөгъҗиза булды. Бу менә шундый галәмәт әйберләрдә була, гайри табигый. Барыбыз да 5ле куйган. Бала юк. Юк менә, юк. Күктән төшкән көккә ашкан. Бу ниндидер шундый көтелмәгән мөгъҗиза булды. Аннары менә шигырь язганда, чыннан да менә Данил белән бергә барганыбыз булды Чистайга. Кайберсе шундый чыга, үзләренең шигырьләрен сөйли, кайберсе бик әйбәт иттереп сөйли дә белми, русчасы. Мәсәлән, бик тактик белән, юл белән Данил инде син түгәрәккә йөрисеңме? Йөрим. Укытучыгыз булышамы? Булыша. Аннары укытучының бит инде шул кадәр үзенең баласын чыгарасы килә, күрсәтәсе килә. Уларның өчен үзе дә язып бирә. Ә ул баланы укый да белми, чыгып халык алдында. Менә шундый галәмәтләр дә була. Ләкин менә шигырь язу бик нык популяр инде ул. Җырчылар бик популяр, җырга килүчеләр бик популяр. Мин дә җырлыйм дип уйлыйлар да киләләр. Мин менә истә калган мәрхүм Туфан Миңнурдан бер вакыт чемодан миңа китерәләр берәүнең язган әсәрләрен. Кызы диманда, хатыны диме. Ибрин бирелек түгел инде ди, бу өлкән кеше. Хәзер яза бит инде ди. Мин хәзер турып бастым да җырлап җибәрдем. Менә мин ничек җырлыйм бит инде. Мин бит сәхнәгә чыкмыйм. Бу инде тәнкыйди күзлектән карап әйтелде инде. Ләкин безнең иҗатка тартылган балалар, алар шундый саф күңелле, алар әдәбиятны яраталар, алар үзләренең фикерләрен язарга тырышалар, күренергә тырышалар, һәм аларның менә шундый укытучылары, түгәрәк җитәкчеләре аларны тартып, әдәбият белән кызыксындырып, менә шулай җәлеп итүләре, ул бик уңай күренеш. Ләкин бөтен язган кеше дә әлбәттә инде язучы булып китә алмый, аларны чыннан да менә шундый сайларга, шомартырга туры килә. Ләкин бу бик әйбәт күренеш. Менә әле Луиза безнең янсы бар. Хәзер әйтте инде, әле шушы сыңгарада гына сөйләшеп алдык. Менә яшь язучылар, яшь каләм ияләре, менә шу конкурслар, конференциялар, менә семинар, иҗат семинары Тукай клубында үткәрелде ул иске бинада, иске Тукай клубы. Анда фотоларга төшергәннәр, аларның менә мин шушыннан килеп чыктым ди. Менә шу конференция миңа ярдәм итте ди. Язучылар арасында, язучылар шунда килеп,
аларга игътибар итеп, аларга менен язучыларның нинди булуларын, ничек язарга кирәклеген сөйләп, аны әлбәттә бер сөйләүдә, бер семинарда гына хәл итеп бетереп булмый, ләкин менә аның шул кадәр тәэсире бар. Шундый балаларны әдәбиятка җәлеп итүдә шундый зур йогынтысы бар дип әйтергә кирәк. Рәхмәт, Фәйрүз апа. Драматургияга күшик, Ркаил абый. Драматургия буенча фикерләрегез. Сен әйткән драматургия буенча, жанры буенча жюридә түгел, мин шигърият номинациясына. Миңа драматургия дип әйткәннәр иде. Шигърият булсын. Менә Фәйрүзә ханым кагылып китте инде. Бу конкурс әлбәттә кирәк инде ул. Чөнки менә мин үскәндә ул булай зорлап үткәрелмәйде. Мәсәлән, газета, журналлар үткәрә иде. Ел сайын ялкында чатка конкурсы бар иде. Анда инде менә хәзер әдәбиятта шактый исем ябылган кешеләр, балалар, ул вакыттагы балалар гел катнашып килде. Мин үземдән дә гел катнаша идем яшь бала чагыннан. Алар инде җиңүчеләрне билгеләр, ел ахырында китаплар җибәрәләр, шигырьләрен журналга чыга, инде аңардан да зур бәя юк. Хәзер инде әлбәттә масштаб киңәйде. Бу Илһам конкурсына түгел бездә Иделем акчарлар конкурсы ярышы инде шактый еллар яши, шактый еллар аның нәтиҗәләре дә бар. Менә шуннан килеп чыкты Рүзәл Мөхәммәтшалар, Лилия Габадуллиналар, Рөстәм Галиуллиннар һәм башкалар. Әлбәттә, менә үзе яза торган кешегә шушындай конкурс ул тәргиш биреп җибәрә, сүздә юк. Менә соңгы вакытта Җәлил укулары дигән бөтен дөнья татар конгрессы үткәрә башлады. Анда Җәлил шигырьләрен генә укыту түгел, Җәлилгә багышлап язган. Язучылар белән берлектә. Ансы да, юк, сүздә юк инде, монда барысы да берлектә. Иделем акчарларының жюриында да язучылар утыра. Ул турыда монда бәхәс булырга мөмкин түгел. Язучылар берлегеннән башканы үткәреп тә алмыйдыр. Конкурска килгәндә, менә минем качагында шундый бер тәэсир уянып куя. Бу менә татар теле әдәбияты укытучыларының конкурсы түгел микән дигән. Чөнки без беләбез бит инде. Мин мәсәлән үзем бала чагыннан 8 яшьтән яза торган кеше буларак, баланың ничек фикерләвен, ничегрәк язганын мин аны биш бармак кебек беләм. Укыйсың, әйбәт, һәм иң парадоксаль, әйбәтрәк шигырьләр бала башлангыч сыйныфларда укучыларныкы була. Ул үсә шигырьләр начарая бара. Чөнки үсә кеше үзе язмакчы була күрәсең. Тегесендә инде аның бигрәк тә күп язалар менә теге укытучысы әнисе шул вакытта. Менә алар бик актив була. Менә без инде катнашабыз, мин менә Чаллыда хәтерлим. Чыгыр, сөйли, яттан алар чатнатып сөйлиләр инде. Һәм сырыйсың, менә синең шигыреңдә мизгил дигән сүз кулланалар. Нәрсәне аңлата ул дип аптырап кала. Шуннан арттан инде укытучылар утыра бит. Әйтмәкче булалар инде. Мен әйтәм сез, бит турдан туры моның файдасыннан күрә зыяны. Чөнки сез ялганларга өйрәтәсез баланы, иҗатка түгел. Иҗат ул намус эше, ул гомумән кеше бала чагыннан ук нәрсәдер дөньяны үзгәртәм дип килергә тиеш әдәбиятка. Дөрес сүзне, хак сүзне әйтәм дип, гаделлек өчен көрәшәм дип. Монда инде син аңа язып бирәсең икән, син аны ул юлга түгел, бөтен юлга тарап җибәрәсең. Бу бөтенләй менә безнең җәмгыятьнең кызганычка күрә бер кизгесе кебек. Чөнки без беләбез инде ул укытучыларны гел менә ялганга этәреп торалар бит. Ул сайлаулар башланса да, һәм әлбәттә шушы вазгыять, шушы әдәби иҗат конкурсларында тәэсир итә. Әлбәттә әдәбиятны яратуга, әдәби иҗатка тартылу мәсьәлә җәһәтеннән бу конкурслар мин кирәктер дип уйлыйм. Шуннан да Данил әйтеп үтте, теге мәгъдәнне актарып, алтын эзләү белән бер дип. Аны дөресен әйткәндә,
izlep de tavap bulmayı. Ol bize kilip çıkayın da şunda neden, anı göresin. Çünkü mesela min yüzümde hem benim kollegalarda bal koyganda menetigi tüp tigel dres yazılgan şiirlerge tügel evine nek ol kıtırşa bolsa anda ritm saklanmasın, ritmi da bolmaskan mümkün. Balanın nindir üzünçelikli fikir yırtışına biz şuşu cehetten nindidir bir hiç gitilmegen o bir sirek bulayındı. Nindir bir metafora kilip çığa. Bala nek sabıylarça. Biz şularga istendik biri getiririz. Zaten şıpşıma yazılgan. Çünkü eğer şıpşıma yazılgan iken şunda o şik uyata. Bunda hikmet bit konkurs. Çünkü okutuşlarının katnaşırga türevinde bağların, uğraytandalarga sertifikat verirler. Şula bit, şu bağların da katnaşsa, cingip çıksayın da bir gerek de. Uğraytandalarga bu til cehetinde bizim gazetelerimizge hücumdan ısın, okutuşlar aptırap kaldıların küvesini mektepten kitirge şimdi. Şuna göre ikilete kim geldi o? Okutuşlar konkursu var. Şuna göre elbette bizden küzge şunda çalınsa talantlı bala. Biz ana yerden itirge matbuatta çağırga buluşabız, süzde yok. Lakin andılar kızganışa göre bir kisirek bula. Hem bu dramaturgiyada şöyle, biz ben dramaturgiya ne de okuganım var, söz şiiriyetine ne tügül, prozuna da. Dramaturgiyada şulu hayır, nek şuşu, bütün janrda şuşu 80 belki kübürek de %% şuşu okutuşlarının kulağını görüyoruz biz neydi, eserler, yazmalarda. Rifege kuşkençe min iki güne süzlep gitimeli. Min arkaylının sözler bilen bik tekilişem. Eğer de biz bitinde sizemiz balanın kola kirgen, şınlap da karalı da bu şunday şağıştırı tapkan deyip hemen ol bizne sonra bala biz alarga ihtibarına koyutacağız. Ama lakin okutuşlar bilen birge işlese de bu barbar şu mektepte mühit tudura. Tuğan tilge, Tatar tilge, barbar Tatar tilge okutuşusu da özünün mektebinde 75 balası mı, %75 balası mı, %75 bala arasından kim nedir soylap alıp şunda çıkarır hazırlı bir. Ol bir türlü sintik şireye barbar qarayı, şuşu iş mektepte kaynayı. Elbette kaynasa eyvet o. Eğer o kampanya gene bulsa, konkurska civergende gene. Bir misal, bizden bargan sayın bütün jirde silebiliriz, bütünümüzde sileriz. Müslüm rayında bizim Redi Qataş vaxtında okutkan, üniversite bitirip gitken eyme, olan da tügere kaçıp civergen. Bir avulda, Tatbüler avulu bir tane, Tatbüler avulu bağay. Bülek. Tatbüler'de okudu. Büller'de mi? Ve şunda okutkanda ol poeziya niye açıp yere? Hem şuşundan eyme onun şekilleri. Kimler şahacıklar tek? Zülfet, Ferit Qilmi, Naiz Gamber. Tamam, bir neçe yazıcı olmagan, lakin edebiyat okutuşları okutuşlar. Nerse degen söz bu şınapta mekteplerde işinin var o. Şuluk vakitte bu qabattan linarlarga qaytam, liliyalarga qaytam. Oktanışta bir məlini bir katı başlandı Nurbayan. Okulların Nurbayan'a bağışlanan konkurslar başlandı. Şiiriyet konkursu olanlarsın bizden eğlendi bitinde nege? Amil Avzal'a. Mine şu vakitte aktanışlar bir katı işlediler. Hem şu vakitte mine aktanıştan şu balalar gelip çıktılar. İşlegen jirde, at avnagan jirde kaladılar bir tane. İşlegen jirde var neydi de olsa anın rezultatları ettiğimde olatırgandır. Afiyetiniz gel bulduğurganmışım. Rahmet Rifat Hanım. Siz prozunu okudunuz bu belki. Ben bütün janrlarda da okup çıktım. Hem şunday neticeye geldim. En ağır proza. Ondan men küçmekçi bolam. Kaldıralar kulem yağından da köp. Kalın povestlar yazışlar var. Gajeplenip koyasın. Qaybirisi benim şıraşularga bargaç bir kitaplık povestim jildi dip etüşlerde buldu. Olar kitaplarda çıkardılar. O bir süyündüre elbette.
Мин үзем шулай ук бу конкурсларның гадиллелек, намуслылык нуктасыннан бик каты бәяләргә тырышам. Бәяләгәндә үзем мөмкин кадәр гадил булырга тырышам. Шунлыктан ул укыганда бик күп вакытны ала. Узган ел мин бер унлап халыкның әдәбиятын тәрҗемәдә укып чыгарга мәҗбүр булдым, таныш сюжетларны эзләп. Миннән башка кешеләр аларны табам икән, мин бик күп билгелим. Беренче этаптан аларны уздырмыйм. Һәм шуннан укытучылары килә дә әйтә, бик яхшы язылган әсәр иде, нишләп узмады. Алар бит инде балалар кем ничек куйган күрә. Шушы бәхәс уятмасын өчен мин билгеләп барам. Менә шушы чыганакта шушы кеше язган, шушы халык әкияте, сюжеты, мотивы. Бу конференция бәлки укытучылар карар, аларга ниндидер бер дәрестә булсын иде. Менә шуның аркасында мин бераз узаграк та укыйм. Шигырь булса да, ритм рифма да кирәк. Була әгәр кешедән шагыйрь чыгачак икән, ул аларны һичшиксез тоемлый. Бер образ белән генә ул образ кемнәндер алынган булырга да мөмкин. Аңа гына игътибар итү шулай ук дөрес түгел. Комплекслы карарга кирәк. Менә мәктәпләргә килгәч, бигрәк тә актанышта балалар минем янга килде. Сез минем шул юлдагы ижекнең артык икән күргәнсез икән, шулай булган икән, булай булган икән, мин аңа подсеттем диләр. Димәк, инде эш алып бару бит. Шулай ук мастер-класс биргән шикелле бу эшләр. Оннан монда тәнкыйть сүзләре күпмедер яңгыраганда ул укытучының булышуына карата түгел. Укытучы ул булышырга тиеш, әтияни дә булышырга тиеш. Булышмаса бала үзенең җитешсезлеген ничек аңласын. Әмма сүз бара үзләре язган укытучылар турында. Мин бит инде университетта укытканда бу конкурсларда катнаштым һәм шундый әсәрләр бар. 20 ел йөриләр алар әйләнештә. Әле бер авторлык белән килә, әле икенчесе. Мин аларны да бик күп билгеләдем һәм уздырмадым. Минем менә коллегалар, алар каләмдәшләрем узак укымаган, алар белми. Мин аларны 20 ел укыйм кайберләрен. Димәк, укытучаны бер язып куйган, 1-2 елдан соң үткәреп җибәрергә мөмкин. Кызганыч, башта мин аларны коробка белән җыйдым. Хәзер инде чыгарып ташладым. Шулардан гына эзләп карый идем. Менә бу әйберләрдә укытучыларның исендә турсын. Һәм шунлыкта да бәләкәй балаларның эшләре кызыклырак, яшь үзенчәлекләренә алар туры килә, әмма алар бик камил тел нуктасыннан караганда. Монда укытучының кулы сизелә. Шулай да мин аларга бу яктан бирмәс идем, әйтмәс идем тәнкыйтьне. Монда бүтән классларга да карый ул темаларның бер төрлелеге. Мин әле генә менә әдәби редакцияләү китабы яздым, анда да керттем мин аны. Кайсы классларда нинди темалар? Алар елдан ел кабатлана. Димәк, бу эшләр күбесе дәрестә ише буларак эшләнгән. Яралы язмышлар, бабаем турында истәлек, Муса Җәлилнең батырлыгы мәңге онытылмас. Менә публицистика булса, Тукай, яз җитте. Шунда күрәсең, бөтенләй көтелмәгән әкиятләр килеп чыга, күзәтүләр килеп чыга. Менә алар тәэсирләндерә, таба да алмыйсың. Шулай да күп урланганлык дип әйтсәң тупасрак яңгырар. Күп башкалардан үзләштерелгән әйберләр арасында зур күпчелеге әкиятләр. Алар бар шундый мультфильмнар, сюжеты юк, аларның әкият буларак йөрми. Сценарий гына язылган, мультфильм төшерелгән. Балалар шул мультфильмнарның я исемнәрен генә үзгәртеп куялар, я үзгәртеп тә тормыйлар. Шулардан берәр хикәя генә язалар. Монда мин укытучы гаебен күрмим. Укытучының мультфильмнар карамауыннан, телевизор, аның бит инде телевизор каршында утырга вакыты юк. Бүгенге балалар күбрәк белә балалар әдәбиятын шушы фильмнар аркылы. Менә шушы әйберләргә укытучылар игътибар итсеннәр иде, сорасыннар иде балаларыннан, кайда да булса юкмы үскәнем бу әкият, Мазар дигән кебек. Менә узган ел берничә эш мультфильмнарныкы төшеп калды. Кызганыч та була билгеле. Шулай да минем бу конкурска карата бер тәкъдимем бар. Мин аны ел сайын әйтәм дә инде бәлки аны башкарып чыгу авырдыр. Рәсәй күләм конкурс булганлыктан мин аны аңлыйм. Без университетны бик шундый уздырдык. Бүтән жанрлар буенча конкурсның беренче этабы узганнан соң без икенче этабына чакыра идек университетка һәм бер залга кертеп, бүтән балаларга бит инша яза, инша темасы бирәбез.
Менә шушы инша темасын миннән башка беркем дә белми, хәтта укытучылар да белми. Минем кешегә әйтмәсен һәркем белә инде. Ул теманы шуңа күрә мин сайлыйм. Шушы иншалар язган вакытта бик яхшы бал алган балалар беренче этапта бөтенләй яза алмый. Аптырап каласың. Уртачар әз генә кайтышрак язган балалар иң яхшысын яза. Начар язган балаларның балы күтәрелә. Димәк, укытучылар эшләгән кемдер өчен. Менә беренче елны конкурста беренче этапка бик күп кеше килгәннән соң, алдагы елларда шунда ук икенче этапка килүләрен туктаттылар. Беләләр, яза алмыйлар. Бизнеска баралар иде икенче этапка да. Безгә шын язганнары гына килә башлады. Шундый без аларны шундый дөрес сайлап алдык. Һәм киләчәктә алардан каләм тирбәтүчеләр, галимнәр чыкты. Моны билгеле уздыру авыррак. Шушы барган җирләрдә, районнарда булай эшләп карарга мөмкин булыр иде киләчәктә. Менә бу инде җиңүчеләрне дөрес билгеләргә ярдәм итәчәк. Мин аны күптән инде Микрофонга ямыркайды. Чөнки безне онлайнда караучыларга бик дөрес тәкъдим. Чөнки әйтәм бит, әдәбият ул әдәп, кадерлек дигән сүз. Мин әле ничәдер еллар элек язучылар союз әгъзаларын җыеп инша яздырырга Мин дә яздырыр идем. Бу Мәскәүдә конкурслар шулай бара. Менә минем кызым Мәскәүдә катнашты, авылдан килде, барма дим, син бит русча белмисең, дигән булам инде. Гел беренче урын алып кайта иде. Русча язып, инглизчә язып та хәтта беренче урыннар алды ул минем. Мин аны инглизчә язган, үзем инглизчә аңламыйм, ни дәрәҗәдә язадыр. Мөһим шушылай уздырылуы, бик мөһим. Хәзер ныгын бит инде. Ынык минем шигырь белән сөйләшә. Менә бу бәйге 14нче елдан бирле уздырыла дидегез, Вакыф әфәнде. Сезгә дер сорау, сезгә дә Данил Хәйбрахманович. Нинди дә булса исемнәр бармы әле менә бу бәйгедән чыккан? Чөнки бәйгенең дәрәҗәсен барыбер исемнәр билгели. Ничәнче ел? 14нче елдан башландымы? Ул 4 ел эчендә. Микрофонга ярыймы? Чөнки онлайнда караучылар безне ишетмиләр микрофонны кабызмаса. Исемдер әле теге 1-2 әле теге әлләни вакыт күп узмаган. Шәйләнүче исемнәрне әйтәм. Һәр хәлдә менә бүгенге көндә нәрсә күзәтелә, менә сез бая тагын бер сорап биргән изасыз, ниндирәк үзгәрешләр менә бу күзәтелә дип. Гасыр ахырында һәм менә бу гасырның башында менә бер төркем яшьләр килде безнең әдәбиятка, менә әйтеп киттеләр инде бу яңгырады, шул йолдызлар, лилияләр, рүзәлләр, булатлар бер төркем булып килделәр алар. Менә алар арасында нигездә шагыйрьләр иде. Миңа калса менә анда бер генә прозаик булды, менә Рөстәм Палиуллин, бер драматург Игез Зәйниев, менә алар бергә килделәр бер чорда. Менә хәзер әллә инде менә бу прозаны бик күп укырга туры килә, бик күп теге тау кадәр язмалар укырга туры килә. Шуңа күрә миңа шулай тоелганмы, миңа гынамы? Соңгы вакытта менә яшьләр прозага тартыла башлады. Теге хисләрдән арынып, аналитик фикерләүгә тартыла башлады менә яшьләр. Син сәбәбен беләсеңме? Менә шул әлегә дә баягы тел мәсьәләсендәге шушы үзгәрешләрдән соң укытучылар аналитик фикерли башлады. Шуңа алар прозага тартыла. Мөмкин бер сәбәп булырга бик мөмкин. Мин моны нигә әйтәм? Менә безнең Казан Ултара журналында үткәргән конкурсларда да бу сизелә, менә әлегә хәзинә, Татнефть белән хәзинә конкурс үткәреп, аңа юмак ясадык. Анда 40 мәктәп укучысы катнашты һәм проза күбрәк килде. Монда инде премияләр дә безнең саллы иде. Алар менә анда менә исемнәр дидегез бит әле. Менә Алина Хабибуллина Актаныштан, тагын Актаныш. Менә безгә бик ошаданың хикаясе Әмир Гыйбадуллин, менә Яшел үзәннән әле Яшел үзәннән бик күренми иде. Менә булар менә шушы конкурста катнашкан егетләр, кызлар булар. Әмир Фәрхуллин Мамадыштан. Менә яңа гына безнең күптән түгел чыкты Алина Насырованың хикаясе журналда. Әлмәттән Фәхретдинов гимназиясеннән. Ул бала безнең бу конкурста катнашкан бала ул. Алар менә
Олар әкренләп чыга. Әле ул теге һәрхәлдә бу әдәбиятка теге чынлап килүче әле вакыт барасы кирәк әле. Аларга теге ни менә бу прозага тартылу дигәннән бүген миңа калса шигырьне бүген әбиләр күбрәк яза кебек. Әбиләр яза бүген шигырьне. Яшьләр прозага тартыла бүген менә. Менә шул тенденция бүген күзәтелә менә. Драматургияга бәйле бер фикер әйтәсем килә. Бер елны драма әсәрләре прозадан да күп килгән, күп тоелды миңа. Шаккатып укыдым мин аларны, мин укыган ел иде ул. Һәм драматургияга безнең бик күп кеше килде. Без аларны белеп бетермибез. Менә бу ел пьесаларында яшьләр бик күп катнаша. Безнең Айсылу Имамиева да, оннан Әхәт абыйның кызы хәзер бит театрлар бигрәк тә яшьләр пьесаларын куярга тырыша. Гаҗәп дәрәҗәдә күп аларның саны. Без аларны бары тик якыннан аралашмаганга теге исемнәрен генә белеп бетермибез. Һәм менә бер безнең рәисебез берәйберне әйтмичә калдырды. Бу яшьләр белән алга таба эшлисезме дигәннән. Әлбәттә эшлибез, исемлеген алабыз һәм язучылар союзында ел сайын семинарлар уздырабыз. Шул семинарларга чакырабыз. Аерым һәр берсе белән кара-каршы утырып әсәрләрен анализлыйбыз. Менә безнең әйтелмәгән монда әле теге журналистика буенча әйтелмәде бер сүздә. Соңгы 2 елда Васил Загитовичлар адын тикшерәләр. Безнең менә андагы студентларны карасаң, һәрберсеннән әгәр дә сорыйбыз икән, алар барысы да монда бу нидә катнашкан кешеләр. Күбесе катнашкан кешеләр. Менә мин әйтә алмыйм, Гран-при Чистайдан Илюса Гатауллина дигән кызыбыз алган иде. Ул үткән ел. Ул менә төрле нидә иде, төрле номинациядә чыкты ул. Бер булганнан була бит инде. Аның шигърияты да бар. Бүгенге көндә ничектер бу ел аның белән очрашып булам. Ул онда укыдырым мин бердән менә хәтерләмим. Но шулай да мин берничә исемне, фамилияны атап укып китсәм, ачуланмагыз. Менә Рифәнең сүзенә дә ул туры никелә Актаныштан Тансылу Хафизова дигән бик матур гына эшләр белән бер бала чыкканы бар. Балык бистәсеннән Илмира Хабибуллина, Аксубайдан Лейла Алимбекова, Балташтан Гүзәл Мәҗитова, Казаннан Нияз Хуснуллин, Рамазан Ахмад Доллин, Сабадан Зәлия Гыниятова, Казаннан Казан игътибар итегез, гел егетләр, Разил Самигуллин, Балташтан Эльвира Иванова, Арша кызы Алия Сабировалар, менә алар безнең хәтердә калган балалар. Бу әле 17нче сынгасы. Аннан алдагылар да, аның бит әле тагын бер кызык әйбере бар. Менә шушында гран-при алган бала безнең шушы журналистика бүлегенә кергәндә, шушы гран-при бирелгән шушы таныклыгы белән укырга кергәндә конкурссыз үтә дигән бер кызыксындыру да бар әле. Прозага тагын бер әйтеп торасы бар. Прозага тартылу күбәйде дидек, әмма менә Рифат әйтеп китте, бер тенденция тагын күзәтелде. Чынлап та тема тарлыгы һәм сюжет кысаларның тарлыгы менә күренеп тора ул. Күбрәк гел бер тирәдә менә сюжетлар бөтерелә. Менә шул мәхәббәт düşман килеп керә инде ул, күп инде ул. Яна шул хыянат, тагын нәрсәләр. Менә монда яңгырады инде балаларның менә үзләре генә, үз сүзләре белән генә, үз кичерешләрен генә тасвирлаган менә әсәрләр әзрәк. Менә шулар күбрәк булсын иде. Тема таба алмый интегү бар инде. Менә бу әйтәм, шуннан киләдер инде бездә заманда инде бездә кичтек бу авыр хәлләрне менә яшьлинчедә заманында яшьлек кешеләр клубы эшләде. Тахир Сабирҗанов менә монда утыра, яхшы хәтерлисең дә Тахир имәсен, бик яхшы укып бара иде ул гәҗитне, язып тора идең гел. Шуннан менә ул баштагы Азиз Мөхәммәд Шалов барды. Аннары ул мәрхүм булып куйды да кисәк кенә, аннары Нурихан Фәттах менә ансын бер барды, ул дәвам итте даны. Шунда әйтә иде, ул да Сарьян. Менә олар әйтә иде, менә тема таба алмыйлар, менә чынлап та яшьләр тема, менә укучылар тема таба алмый дип. Шунда Нурихан Фәттахның бер җөмләсе минем бик истә калган, шул вакытта әйтеп куйды ул. Тема күп бит, балалар, тема күп бит язарга. Бүгенге көндә ул вакытта 70нче елда, 70-71дә
ул вакытта луноход төшкән неге айга. Без Советлар Союзы луноход төшерде айга. Һәм Нурихан Фаттах менә шундый бер җөмләсе бар иде яшенчә истә калган. Бүген урманда үзенең күченнән читкә китеп, адашып йөргән кырмыскадан алып, айга төшкән луноходка кадәр язарга була күпме тема бар дип менә шулай әйтеп куйган. Менә шул үзләре яшәгән, үзләре укыган мәктәптә күпме темаларны ярылып ята, менә алар аны ышкындыралар, менә зур теге катлаулы менә шул тагын укытучылар кулы килеп керәләр инде монда сез әйткән. Шул темаларга ябышып менә шуларны ачырга тырышалар һәм бик катлаулы гына хикәяләр туа. Моны укучы яздым икән уйлап та куясың. Менә бала үзе булып калсын диye менә безнең теләк менә шул үзенең менә бу үзенең иҗат тынды. Менә мин башта әйттем иде, укытучылар арасында ярыш, конкурс дип. Бу сүздә бик хакыйкать бар, чөнки укытучылар менә Рәдиф Гаташны искә алды Данил әфәнде. Рашат Низамине искә аласым килә мин. Битаманга укытучы булып китә. Университет тәмамлагач, шуннан мин хәтерлим әле яшенчә дә Таһирга хәтерләдер инде. Ул түгәрәк иштира бар ул, шул әдәби түгәрәк инде кемнәр кызыксынатчы. Кызыксынмаганы да килә инде, аны шуңа кызыксынып китә. Кызыл шарф дигән тема бирә ул балаларга. Менә язып карагыз хикәя. Шуның икесе яшенчә басылып чыкты. Кыска гына хикәяләр бит ярымлык. Берсе Рафис Кырбарныкы иде, икенчесе менә бер хатын, бер кызныкы инде исемен аттым. Ул да соңыннан ниде язып, әдәбият укытучысы булып, әдәбият галимәсе булып китте бу. Менә хикмәт нәрсә? Кызыл шарф дигән тема һәм алардан әллә нәрсә, әгәр хыялга бай икән кеше әллә нәрсә уйлап чыгаралар. Укытучыдан бик күп нәрсә килә. Монда бит ул башта аңлаткандыр инде ул хикәя ничек язылырга тиеш. Нинди әдәбият, нәрсә укырга. Менә элек бик популяр иде китап укучылар конференциясе. Мәсәлән, Яисә Казанлыкларында берәр әсәр чыга икән кызыклы, мәктәптә шуның турында фикер алучылар конференцияләр үткәрәләр. Хәзер алар бетте бит. Ул бит конкурс килде дә, хәзер балалар әйдә языгыз әле, менә конкурска җибәрәбез, фәлән бүләкләр бирә дип кенә булмый. Ул комплекс эшләргә кирәк. Әдәбиятка син теге мәхәббәт уятасың кирәк икән. Ләкин менә конкурска килгән әсәрләрне укыганда, күрәсең, татар теле әдәбияты укытучыларының дөньяга карашы интеллектуаль кимәле без теләгән чөк югары түгел кызганча күрә. Аннары миңа менә прозада конфликт шишелеше ошамый. Я яшь кенә балалар яза, алар аны бер үк төсле хәл итә. Я үзен үтерә кеше, я аварияга эләгә, я әнисе больницага эләгә. Бик күп үлгән әсәрләрдә. Таракан турында язам ул, хайван турында язам ул, нишендер конфликт шушаларны күзәткән кешеләрнең үлеме белән бетә. Бу миңа бер дә ошамый үземә. Монда хикмәт нәрсәдә? Алар менә ул һәрвакыт балашында гомән ярәсең бит инде ул. Менә әдәби Казанлыкларның нәрсә укыса инде, монда ялкында иде без вакытта яшенчә дә язучылар ничек яза, шуңа ярәсең, башта шулай ул табигый бер. Ә хәзер ярәләр бер нинди татар язучыларының әсәрләре укылмаган сизелә. Менә ул телевидениедәге сериалларга анда шул гел үтереш. Менә шушы тематика балаларның, яисә укытучыларның инде шунда уртак иҗатына килеп керә. Иҗат дип әйтим инде мин аны. Менә шу уртак фантазияләрне. Мин башка бик сүз әйтмәм, бер матур әйтәсе килә, тәнкыйть итеп кенә утырда күңелле түгел. Менә бу конкурсның миңа тәмамланыш өлеше бик ошый. Аны бүтән Казан, хәтта руслар да тоя, чөнки балалар Казан үзәгенә шул кадәр агыла, кая барасыз дип туктатып сорыйлар, бүтән кешенең бер бинага агылган күргәч. Һәм менә бу конкурсның нәтиҗәсе туган көн бәйрәме төсмерен ала. Балага ул өмет бирә, телем бетми, милләтем бетми. Менә бит әле шушы залда утыручылар гына аны сөйсә дә, безнең әле тел яшәячәк икән. Әлбәттә сүздә юк. Менә ул бит конкурс менә хәзер 4 ел уза, Илһам конкурсы. Ниндидер язучылар килеп чыгарга ул мөмкин дә түгел. Ул ярак перспектива ничә менә 20 елга кадәр генә ул план. 21 ел. Чөнки ул бик озак перспектива ул. Ул менә бит язучы нәк ялтырап килә чыга, ул бик хезмәттән тора, ул бит күпме укудан, изләнүдән. Шуңа күрә мәсәлән катнашып бер икән ул быел
ынтыла екен шушы әдәби ижадка. Ул әле бер 15 елдан соң нидер язучы булып формалашырга мөмкин. Шунысы китәргә кирәк, чынлап та ул Россия күләмендә төс алгандыр дип мин аның бит үтә торган финалы да үтә үзегез беләсез. Ул Галиаскар Камал театрында үтте, ул шул ук пирамидада үтте, ул соңгы баскетболда үтте, соңгысы аның опера балет театрында, анда мәгариф фән министры үзе килә чыгыш ясый, президентыбызга рәхмәт, ул килә. Балалар күпме язучыны күрәләр, күпме галимнәрне күрәләр. Монда дөресен әйткәндә язучылар да Татарстанда гына түгел, читтән дә ата-аналар да балалар белән ияреп килә, укытучылар да килә. Чынлап та ул матур. Рәйфә бик дөрес әйттең, ул бик матур. Мин өстәп кенә әйтәм. Дөрестән дә шулай ул зур тантана булып тәмамланган нәтиҗә. Чөнки без анда аны Габдулла Тукай исемендәге туган тел форумы кысаларында уздырабыз. Һәм шундук без татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиадасының нәтиҗәләрен дә ясыйбыз. Һәм шуңа күрә ул бер зур, грандиоз бер бәйрәмгә әверелә. Һәм чыннан да балалар аны менә тоемлый, сизә, дөрес урамда да туктатып күп кенә очракта сорыйлар. Балалар, сез кайда китеп барасыз, нинди бәйрәмгә дип. Әлбәттә, туган тел бәйрәменә. Рәхмәт. Хәзер инде журналистларга сүз бирик, кемнәрнең сораулары бар. Рәхим итегез. Әйе. Болгар радиосы, Камилә Шәхәбиева. Менә иң беренче мин сезнең барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсе килә шушындай заманда менә бөтен татар теленә шушындай мөнәсәбәт урнашты. Сез шундай зур эш башкарасыз, барыгызда рәхмәт сезгә татар телен күтәрү өчен. Һәм менә сез күбрәк Актаныштан, Яшелзәннән, Арчадан килә дидегез. Бу бит инде Россия күләмендә үткәрелә. Күбрәк менә тагын ниндидер чит төбәкләрдән килүчеләр, алар ничегрәк язалар, кемнәр алар? Бәлки аларның телләре камил дә түгелдер, ләкин барбер алар ынтылалар татар теленә. Бу да бит инде бик зур плюс дип әйтәсем килә. Аннары күбрәк кызлар язамы, егетләр киләме? Һәм менә сез күпме дәрәҗәдә җавап та бирдегез инде күп сорауга. Бүгенге язучы, сез бит инде барыгыз да тәҗрибәле язучылар, хәзерге язырга теләгән, менә алар ынтылыш тапкан яшьләрдә, менә алар ничек аерылалар? Элеккеге язучы ничек иде, хәзерге язучы? Заман икенче таләпләр куя. Күбрәк менә аларның язу үзенчәлекләрендә нидер үзенчәлекләр бармы? Рәхмәт сезгә. Сорау кемгә? Башлап кына җибәрим. Менә статистикага килгәндә, эчтәлеккә карата әлбәттә безнең жюри әгъзалары, безнең язучыларыбыз ул турыда әйтер. Менә статистикага килгәндә генә бу елда безнең әлбәттә Башкортстан беренчелекне алып тора, регионнар арасында 62 эш килде. Аннары безнең Чувашия 21, һәм инде менә тагын аерым әйтәс кирәк, Пермь крае, Алтау. Һәм инде иң ерак менә безнең төбәгебез ул Калининград өлкәсеннән эш килде. Һәм инде менә санап китсәң, монда бик шундый киң география барлыкка килә. Сойлап алырлык шундый бармы инде менә алардан да? Жюри әгъзаларына. Менә бу гомум сорау булды бөтенегезгә дә. Без турыда сәгать буе яшәп утырабыз бит инде. Инде аңлашыла. Күпме сорауга җавап бирдегез менә төгәлрәк. Микрофон бәяр. Бу бит безнең язучыларның үзләренең саннарында, үзләренең составларында күренә. Күпме язучыбыз Башкортстаннан килгән эшләр гаҗәеп. Анда тел матур сакланган. Авылларда саф татар телендә сөйләшү калган. Чувашстанда да шулай ук, әлбәттә. Оренбургта да шулай. Әгәр дә Оренбургның Мустафа районнарына кирип халык белән сөйләшсәгез, алар әле кайбер бездән матуррак та сөйләшәләр. Мин актер булып эшләгән вакытларда Тинчурин театры белән гастрольгә барып чыктым. Безнең декорация килеп җитмәде. Шушы вакытта клубта халык көтә. Әйдә, безгә нигә кирәк декорация, җырлагыз, биегез диләр инде. Игътибар итәбез телләренә, шул кадәр саф чиста тел, матур тел шул кадәр, әдәби тел. Шуңа күрә дә инде менә шушы аны оештыруның да бер ягы шул. Без хadi такташларны китерә алмабызмы? Biz şuluk vakitte Оренбургдан бит инде Муса Җәлилләрне чыгып чыгара алмабызмы? Менә шуңа да тырышабыз без аны. Дөрес, аннан да бик матур гына эшләр килә. Алар видео язмалар белән килә. Ул видео язмаларны без карыйбыз, тикшерәбез. Һәм әлбәттә без әз генә минус белән булса да, әз генә минус булса, аларны монда китертергә тырышабыз. Анда мөхит яшәсен, анда тагы да балаларда дәрт кузгалсын, аларда ниндидер стимул булсын өчен без аларны, дөрес әйтәм бит,
Biz аларны Татарстанга китердеп, шушы бәйрәмнәрдә катнаштырырга тырышабыз. Аларга аеруча зур игътибар инде аларга. Рәхмәт. Хәзер тагын бер сорау һәм кыскача гына җавап, чөнки вакыт чыга ярыймы? Татар-информ. Татар-информ исәмсез. Менә бүгенге көндә сөйлибез бит әдәбиятка иркенлек кирәк дибез. Аны бит шикләүләр кертүдә тәнкыйтьлиләр. Менә бу бәйгегә ниндидер шикләүләр кертү иҗат итүгә киртә булып тормыймы? Birinci soru. Hem ikinci soru. Менә бу драматургия өлкәсендә нинди жанрлардан эшләр күбрәк килде? Комедиямы, драмамы, трагедия буенчамы? Һәм өченче сорау. Әлеге бәйгегә сез нинди яңалыклар кертергез? Сезнең тәкъдимләрне ништәсе киләчәктә? Драматургияны мин укыдым, мин җавап бирәмен. Шикләүләр мәсьәләсендә әйтәгез, кемнәр әйтә? Мин шикләү күрмим. Бер нинди дә шикләү юк бит, ни тематик, ни форма ягыннан шикләү юк. Без менә шушыннан форсаттан файдаланып шуны да әйтәс килә. Безгә матур образлар табарга кирәк. Менә без карыйбыз бит инде чит ил мультфильмнарында, әкиятләрендә карыйбыз, тегесендә карыйбыз. Су анасы, безнең Шүрәле, безнең инде гасырлар буенча шул бара күпчелек. Дөрес әйтәм бит. Яңа ниләр бездә бик юк. Әгәр дә бездә бала таба икән шушындай яңа образ, biz аны сөйнә кабул итәбез. Шушы форсаттан файдаланып әйтәсе килә минем. Шушы балаларны әзерләгән укытучыларга да, балаларга да яңа әдәбиятта яңа образ табырга кирәк. Чынлап та кызыксындыра торган, баланы алып кирип китә торган менә шушы әйберне табырга кирәк. Инде драматургия килгән мәсьәләсендә күбрәк драма әсәрләре килә. Комедия язу ул инде бик авыр жанр, дөресен әйткәндә. Әмма ләкин менә мин хәтеремдә шушы 2 ел эшендә тагын Актанышка кайтам. Актанышның яхшы дигән авылның мәктәбеннән һәр елны бик матур эшләр керә. Әмма ләкин миндә шик бар. Моның укытучысы язамы, укучы. Мин шунда барып шушы бала белән очрашасым килә. Әгәр дә аның укытучысы язса да, минең укытучысына әйтәсем килә, син бүгенге көндә туганым драматургия йөгереп кирип китәлә торган кеше, нигә үзең кирмисең? Баланы азаплыйсың. Әгәр дә бала керә торган шушы бала язганмыза, ул бала киләчәктә минем уйлыйм татар драматургиясендә рәисем булып чыгачак. Шушы Зәйнуллиннар кебек безнең, шуңа күрә дә андыйлар бар. Әмма ләкин менә Рифа бик дөрес әйтте. Кабатлану инде, кабатлану шул инде треугольник инде, 2 басма бер такта, уртасында мәхәббәт дигәндәй. Бераз гына мин карамыйм, башта укыйм да, кемнәр катнашкан карыйм да, анда инде шәкъләтеге фәлән, аның йөргән егете дисә, бу баланың борына искерә башлаган икән дип уйлыйм инде. Алар шундыйрак тибага керәләр, уже сизәсең, бу балага яз килгән икән дип. Әмма ләкин кызыклы гына әйберләрдә бар күбрәк драма әсәрләре. Комедиялар. Менә миңа 1 елны ошаган иде. Мин һәр елда бөтен жанрларны күп чыгам. Сез уңайны шуны да әйтим әле. Миңа кызык. 1 елны фантастик драматургия бик күпгә караган әсәрләр бик күп килгән иде. Бу яңалык бит. Һәм миңа тагы драма әсәрләре нәрсә белән шуй, анда яшь бала мәктәп укучылары үзләре күп катнаша. Безнең өлкән класс укучылары олылар турында бик язырга ярата. Әмма драматургиядә үзләренең яшьтәшләрен көндәлек мәктәп тормышларын чагылдырган әсәрләр дә була. Менә аларны бик яратып укыйбыз инде. Рәхмәт. Монда телгә алып бер тәле кызыл шарык дигән хикәя, ниме? Ул 50 еллык яшьлинчедә басылган, менә моның кадәр генә хикәя иде ул. Укыш хикәясе име? Шул минем дә менә күңелдә истә калган шул кадәр. Хәтта соңгы җөмләсе дә аның урра шарык табылды дип бетәүлеме? Менә гап-гади, берне белән. Язган менә бит истә менә 50 ел истән чыкмыйлар шундый хикәя. Менә шундый әйберләр булсын иде, менә шундый шын дидән менә детальләр белән. Рашат Мияссәр ишбергәнмен ул темага. Бик тауда битаманлык. Мин шуны укыганда менә ул бит бөтен нәрсә шунда мин изләнә башлыйм. Ассоциация туа, чөнки бер әдипнең Кызыл шарф операциясе дигән ни танылган әсәре бар иде. Шундый әйберләр язырлармы дип уйладым, анда алай булмады ул. Язучылар берлеге үзегез беләсез, иҗтимагый оешма бит инде ул. Бит аның дөресен генә финанс яклары. Мин инде форсаттан файдаланып, менә шушы безнең фән мәгариф министрлыгына олуг рәхмәтемне, шул ук федераль университетка да рәхмәтемне әйтәсем килә. Ни өчен дигәндә, әгәр дә
әзме күмі финансы болмай екен, бұл ебін ішләп болмай, балаларны кетіріп болмай, онда бара керек, автобусы керек, балалармен шырашыра керек, мәктепте мұхит тудырға керек, шушы комиссия келгенде районларны жияра керек, әйме шушы вақытта рәхмәт. Әгәр дә менә ортақ проекттар булмаса, чынлап та аңа ирешеп булмай, мен инде яучылар берлеге рәисе буларак, монда менә безнең илчебез утыра, Илгиз Халиков, кайтып җиткерер дип уйлыйм. Рәхмәтемне белдерәм. Безнең комиссия исеменнән дә без анда рәхәтләнеп барабыз, ни өчен дигәндә, үзебезнең балаларның иҗатын белән танышырга, күрешергә, ул безгә ниндидер үзебезгә дә стимул бирә. Evet, elbette Tatar balası kilirmi, Tatar mektebi bitermi, Tatar okuşta bitermi diye yaşayan vakitte balalar şuşunday yöneliş teşkillerken indi ol bizge yüreğimizge jalamayı bulup yata. Рәхмәт. Демәк, инде бу бәйгедә катнашып җиңгән балаларны без 21 февраль көнне күрә алачакбыз, шулаймы? Дөрес аңладым? Апрель. 21 апрель көнне Туган тел бәйрәмендә күрә алачакбыз. Зур ничегрәк бүлекләнәчәк? 1 минут вакыт бар. Анда дөресен генә әйткәндә һәрбер номинация буенча 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар билгеләнә. Шушы килгән 1-нче соңгы финалга чыккан кешеләрнең әйтем әсәрләреннән төзелә безнең альманах, анда кирип калалар. Һәм инде гран-при бирелә бары берәү, шулай бит? Берәү бирелә, гран-при алган бала Казан Федераль университетының журналистика факультетына кирергә хокуклы. Шушы әйбер бирелә. Акча белән балаларны пакетка бозмыйбыз әле. Рәхмәт сезгә, рәхмәт уңышлар. Рәхмәт коллегалар килгәнегез. Бүләкләр, китаплар һәм тутырылган папкалар белән бөтенесе бирелә алар. Gerçekten bağlı.